Соңгы вакытта мәктәп яшендәге балалар арасында наркоманнар, тәмәке тартучылар, эчкечелек белән мавыгып китүчеләрнең артуы табибларны гына түгел, ата-аналарны, укытучыларны да хафага салды. Республикабызның төрле төбәкләреннән алынган хәвефле хәбәрләрнең ешаюы зур борчу тудыра. Күпме талантлар, өметле яшьләр һәлак була. Әлеге проблеманы уртага салып хәл итү максатында Башкортостан Республикасы муниципаль районнарының авыл җирлекләре арасында Аек авыл 2019 конкурсы игълан итте. Әлеге акциягә Йонны авыл советы авыл биләмәсе хакимияте дә актив кушылып, шушы көннәрдә Түбән Яркәйдәге лицей базасында яшь үсмерләр өчен Сәламәт яшәү рәвеше темасы астында фәһемле чара оештырды. Чара лекция формасында үтте. Анда муниципаль район хакимиятенең муниципаль хезмәт, мәгълүмати-аналитик һәм кадрлар эше буенча бүлек начальнигы Рәмил Нуртдинов, Йонны авыл биләмәсе хакимиятенең белгече Зифа Минһаҗева, район эчке эшләр бүлегенең начальник урынбасары, полиция подполковнигы Марат Зарипов, районның янгын хәвефсезлеге буенча инспекторы лейтенант Данил Мөхәммәтшин, лицейның педагог-психологы Лилия Муслухова һәм лицейның өлкән сыйныф укучылары катнашты. Алкоголь, ул кешене әкрен генә үтерә торган көчле агу. Төрле чирләргә, деградациягә һәм газаплы үлемгә якынайта. Ә инде үсеп килүче яшь организмга алкоголь эчемлек баш миенә һәм нерв системасына тискәре йогынты ясый. Спиртлы эчемлекләрне даими куллану психикага тәэсир итә, үз-үзеңне тоту характеристикасын үзгәртә, интеллект кимүгә китерә. Ә инде алкоголь куллану астында яшь үсмер җинаятьләргә әзер. Районның статистик саннары да шатланырлык түгел, димәк, уйланырга урын бар. На сегодняшний день, в период времени с января по ноябрь текущего года, всего сотрудниками полиции было, значит, составлено 87 административных протоколов. Тут есть среди них протокола, значит, за потребление алкогольной продукции в запрещенных местах, 2 протокола. По статье 20.21 КоАП появление в общественных местах в состоянии опьянения. Значит, также есть и протокола за нахождение в состоянии опьянения несовершеннолетних, потребление, а также распитие ими алкогольной и спиртосодержащей продукции. Значит, кроме того, значит, возбуждены дела в административных правонарушениях за вовлечение несовершеннолетнего в употребление алкогольной и спиртосодержащей продукции, которые составлены уже в отношении взрослых лиц, которые вовлекают, значит, несовершеннолетних в распитие спиртных напитков. По статье 5.35, это у нас составляется в отношении родителей, всего составлено 78 протоколов, больше половины которых составлены в отношении тех родителей, которые злоупотребляют спиртными напитками и не должным, и должным образом по воспитанию своих детей несовершеннолетних не занимаются. Так, за употребление спиртных напитков и ненадлежащее исполнение своих родительских обязанностей в текущем периоде поставили на профилактический учет в группе по делам несовершеннолетних у нас 10 родителей. Значит, общие на сегодняшний день состоят 36 семей на учете. Значит, всего состоят 80 подростков как бы на профилактическом учете. В данной категории, значит, проводится профилактическая работа, беседы, посещаются по месту жительства. Мы разговариваем с их родителями, решаем насущные проблемы. Спиртлы эчемлекләрне чамадан тыш куллану янгыннарның да төп сәбәпчесе булып тора. На территории Илишского района за отчетный период этого года произошло 62 пожара, на которых погибло 3 человека. Не секрет, что на пожарах чаще всего страдают люди в алкогольном опьянении, а также являются виновниками их возникновения. Человек в алкогольном опьянении не дает отчет себе в своих действиях. К примеру, может уснуть с не до конца потушенной сигаретой, забывает о еде, которая готовится и находится на включенной раскаленной конфорке, может кинуть какой-либо подожженный предмет в легковоспламеняющийся материал, также выполняет огневые работы, не соблюдая технику безопасности. Также во всех домах должны быть автономные пожарные извещатели, чтобы своевременно оповестить домочадцев о начавшемся пожаре. Помните, что в случае пожара вы можете не только лишиться своего имущества, но и своих родных и близких людей. Не относитесь халатно в праздничные и другие дни к топлению бань, розжигу костров для приготовления тех или иных блюд. Не нужно играться с петардами и запускать салюты с балконов и из других сооружений дома, в нетрезвом и даже в трезвом состоянии. Будьте внимательны не только к своим участкам, но и к участкам своих соседей и односельчан. Ваша, ведь ваша внимательность может спасти жизнь человека или даже нескольким людям. Ә бит районда яшь үсмерләр өчен буш вакытларын файдалы үткәрү өчен мөмкинлекләр җитәрлек. Лицейның үзендә генә укучылар өчен уку, ялыңны файдалы үткәрү өчен төрле шартлар тудырылган. Ресурс үзәге, робототехника, финанс грамоталылык, шахмат, компьютер графикасы, модельләштерү, футбол, волейбол һәм башка төрле бихисап түгәрәкләр уңышлы эшләп килә. Төрле чаралар оештырылып тора. Агымдагы уку елында гына медицина белән кызыксынган укучылар арасында волонтерлар отряды төзелгән. Пропаганды здорового образа жизни в нашем лицее в этом году мы организовали отряд, вот они сидят у нас, волонтеры-медики, которые собираются стать на страже здоровья, собираются стать медицинскими работниками, хирургами, врачами, фельдшерами. И они для вас приготовили листовки. Волонтерское движение у нас занимается очень давно, но волонтеры, медики работают только с этого учебного года. И это направление мы взяли специально, чтобы ученики сами были вовлечены в эту работу. Они сами заинтересованы, чтобы вести здоровый образ жизни, чтобы эти привычки у них постепенно переносились не только на семьи, но и на своих круг друзей. И, конечно, самые любимые пивные алкоголизмы, надеюсь, у нас в районе благодаря этому станет еще меньше. Гомумән алганда, чарадан яшь үсмерләр үзләре өчен, алдагы тормышлары өчен файдалы мәгълүматлар алып, алкоголь эчемлекләрдән читтә йөрерләр, иң газиз кешеләрен, ата-аналарын, укытучыларын борчуга салмаслар дип ышанып калабыз. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.